Характер нордический деп бар бит әлі. Язның 17 мезгілі, 17 мгновений весны. Шунда бит дая берәлер, характеристика. Характер нордический дейлер. Шуңа күрә йөрим, қарап тұрам, міне халқы бізде мындан характер нордический. Мәселен, шул Одессада тұрам Паскот деп атылар. Паскот мәйтем тапқанлар, қысқартқанлар екен, поселок Котовск деп. Шунда мен хатта деңгіз янында тұрған ем. Елік ойладым, мәйтем, туғанларда тұрдым, шуасын мәйтем. Анда енді оңайсызланасың көп тұрға. Амында көшкен едім бір ғадигіна юртқа толай тұрақ десе де бұла. Шунда хатта анда енді 2 жарым ай тұрдым, тағы үстеп хатта рахатланып. Әлі андай августың ақырында біраз 2 күнге әзірек салқын келеді, соңдан елтіп жібәрі, сентябрь айында елі рахат. Деңгіз бойы, шөнкі деңгіз елісін береді тұра. Елісін беріп тұра деңгіз. Шул. Біздің халық алардан айырылып тұра. Анда мәселен ашық сөйлешелер, урамда сатушылар келіп сөйлешесің. Бізде анда-санда әлі мен келем, сатушылар, сәудагерлер, әбилер, алар енді мені кім екенімді біліп тұра, мен газетті эшләгән кіші, журналист, шулай, мен хатта актив болам. Біреуін келе тігі елі жилек, 2 шилек алып келгенде бір абзый. Аны қуып яталар, сенікі арзан, сен мұнна сатма, кет ерақ деп қуалар, мен аларыны ұрыштым. Тігісін, мұнсын, шынасын алар аңлады. Башта меңа әріпләшіп, қаршылашып отыралар еді, соңыдан аңладылар. Орысша айтмышы, с этим опасно связываться деп. Шунда енді мен келіп шаяртам, шунда алар күлген бола. А бұлай, юқ, бір-бірсіне қарап, конкурентлар деп бір-бірсін қабыл етілер, усалланып отыралар. Әйтерсің, шул міне шул аштан қаталап отыралар, шул әйе, хатта 50 сум, 100 сум істесе, кімдір сатса, екіншісі күннәшіп қарап отыра, хатта тағы бір-бірсін әкірін, фәлән дей, ол дей өзді өстірмейді, әна ол дей шул тігі заводлар ішіп тұра, шуны түтіні келіп тұра, шуында дей майданшықта ол жиып ала дей, ташланған дей огородның нәрсәмі, бірсі былай дей, бір хақында, бірсі хақында, екіншісі бір нәрсе сөйлей, туырдан туыры, кең көлемді мәғлумат аласың индалардан, хаммасын. Хатта біліп тұрасың, ол келесің, ол меңа бірсі енді гіл тұрыша, бұләк етіп берген, мен айтам, yok керек ме, біріншіден оңайсызладан, екіншіден білесің, енді ол ешіттім, түтін, заводын түтіні түшіп тұрған жерде, шунда өстірген нәрсе, мен айтам, біреу да текшірмей битаны, текшірмей. Халқымызда шулай отыра, көңілсіз, яңғыр деп, нәрсе деп. Менімше, іште құяш болырға тиіш, іште, ішіңде міне. Әлі мен уақытында жемағат Кипрға барған едім, анда 90 жылны, шунда бір яшкіна тұл қатын, ол қаттанын ақиратлары мені танышты, айда міне сізні қауыштырабыз, нәрсе. Бұнарға мен ұшамадым, сақал, мұйық, ол паспортымны сұрады. Паспортымны қарағаш, анда сақал yok, мұйық yok, загран паспорт. Міне мұнда сен мотор дей, міне дей, қырып ташла дей, шулай дей. Енді баштан, енді ол мені бойсындыра башлай енді. Мен ойлап тұрам, біріншіден ол яқта кімгәдір құл болып ересің енді анда, ұтырауда, сенің туғандарында жоқ, анда түркілер, анда бір татар, мәрмәр фабрикасының қожасы бар енді ол, қызғанышқа қарсы вафат енді ол қазір меніңше. Енді ең түп сәбәп, кімге керек, ең түп сәбәп нәрсе, мен аңладым аны. Мұнда да мотор күнер болған шақта, құяш,
шундай рахатланып йөрисең, әмма ішіңдә, күңелеңдә менә бернинди борчылуымы, ничек нәрсә булса, күңелсезләнеп йөрсәң, ул кояш булса да, бәрбер аның рахатын кеше күрми икән. Шуңа күрә мин аңладым. Аз булса да эш эшләргә кирәк. Әгәр дә көн буена сез, мәсәлән, эшләмәдегез бер нәрсә, ялкауландыгыз, ичмасам тотып, паркта йөгерегез, хәрәкәтләнегез, гимнастик ясагыз, бер нәрсә эшләгез. Шунда шул була. Я бер кичкенә генә эш, урыс әйтә бит, маленькое дело лучше большого безделья ди. Шуңа күрә инде бер эшне эшләп ташласаң, анда күңелең ачылып китә инде. Һәм инде кайсы вакытта хатта менә кагазга язып куясың да, күңеле бузылып торса, теге сүрелепме кагазга язгансың, яраткан нинди мәсәлән комедиялар бар, кызык нәрсәләр бар. Шуны интернет аша керәсең дә, телевизорга күрсәтәсең, шуны карап ятасың мәсәлән. Ансы да бар мәсәлән. Күп нәрсә инде. Я, үзеңне гел тыйып торырга кирәк. Менә бу баллы ашамаска, колбаса, менә ушны ашамаска, менә моны ашамаска, асыңыдан күңел бузылганда, аны үзеңә рөхсәт ит. Шунда хатта менә алыгыз аракыга башын салган кешене, ул мәсәлән көн сайын ичеп йөрәнсә, күңеле бузылганда ичсә дә, күңеле үзгәрми, аны шулай яман дөнья яман булып тыйыла инде анарга. Ә син ичмичә йөрисең мәсәлән, әмма үзеңне тыясың менә шул копченый колбаса ашамаска, хатта шул конфетлар, шоколад ашамаска, менә моны ашамаска, асыңыдан бер көнне күңелсез йөргән чакта аласың да үзеңә бәйрәм итәсең. Анда инде шатланасың. Инде күргәнсездер инде, мәсәлән, кеше хатта ураза тотканда да көн буена аш йөри дә, кич белән бәйрәм. Әле мин мәчеттә утырган чакта бер малай нәрсә ди, мин исердем ди. Нигә исердем? Ул ди, организмга ризык ләккәч, хатта ул ди алкогольгә әйләнеп китә ди, хатта үзе ди, нитә, шу кешене исертә ди. Кеше ашамаса. Шуңа күрә я үзеңне үзең теге Пушкинда барган учитесь властвовать с собой дип Онегин бит Татьянага язган, идарә итәргә үзегез белән өйрәнегез дип. Шуңа күрә мәсәлән иртә белән тордың, физзарядка мәсәлән, тагы нәрсә, менә монардан тыелырга кирәк, монардан тыелырга дип, менә бу файдасы юк. Шулай төрле үзеңне ризыктан хатта әле вакытында җәй көне мин үзем белән идарә итә аламмы дип, коры пешереп ашыйдырым. Менә монда ушу якта, ушу сафта урамда бер марҗа, ул кибеттә эшлидер, анны дигән, ул әйтәдер, мин ди урыс әйтәләр бит, ботканы май белән бозалмыйсың ди. Шуңа күрә мин майны күбрәк салам да рәхәтләнеп ашыйм. Ну бит май бит инде кан тамырына, иртә белән син ашасаң бер төрле эшкәртелә. Кичкә таба ну эшкәртелми. Ул холестерин җинала мәсәлән. Бу мин аны җәй көне эсседә инде майлы нәрсә ярамый дип, хатта үземә шул коры пешерәм кайсы вакытта, кара будаймы, нәрсәме, я нәрсә ярмамы, нәрсә оныттым инде, шулар бер нәрсә. Шуннан бер көнне нәрсә сылу булдымы? Әйе, хатта сылу булды. Коры суга пешердем дә, яратмыйсың икән әле, аш утыр дип. Менә шулай. Ул организм кайсы вакытта иркәләнеп беткән сабый кебек ул. Үзе белә нәрсә кирәк. Ул мәсәлән кеше әйтә, минем организм үзе белә әле нәрсә кирәк. Юк. Җәмәгать белми. Чөнки кайсы вакытта менә тузлы нашис килә, артыгын ашап куясың, тузлы балыкмы, колбаса, аның зыяны инде шиксез инде. Хатта керәсең пилмән дип. Пилмән ул анда караганым, анда язалар, дөрес язсалар, мясо механической обвалки дип әйтә, ул инде все, финиш дип әйтсә була. Анда инде сөяк, әллә нәрсәләр, тиресе,
кирәкмәгән нәрсә, хатта урамда менә монда киосклар бар анда. Ул инде бәяләре үскән, хатта мин теге елга буена барсам, анда шунда 80 сумгамы, 70 сумга үскән бер сосиска. Ул бит җәмәгать, хатта шул урамдагы, сез әйтерсез надан дип, юк, ул әбиләр надан түгел, хатта шул әбиләр, мин белгән нәрсәне алар миңа сөйләп аталар. Ул бит менә көне буена ничә тапкыр шул теге кайнаган май ди ул ди. Инде ул ди, әллә нәрсә зыян китерә ди. Алар ди, кайтып килгәндә бала бакчасыннан сабыйны алып кайтып килә, шунда ди, хатта шунарга ди, шул сосисканы алып бирәләр ди. Сабый аны белми инде нәрсә икән, көн сайын алып бирәләр ди. Көн сайын. Ул җәмәгать дөрес, чөнки анда бер вакытта сораган идем. Мин инде күз алдында тоттым, көннән ничә тапкыр алыштыралар икән дип. Ул миңа көн сайын алыштырабыз ди, майны ди. Ничек инде көн буена ул ничә тапкыр бер шул майда кайнаталар да кайнаталар, кайнаталар да кайнаталар. Анда канцероген дигән бик әшәке яман ул, яман нәрсә ул. Кеше аңламый, тәмне, менә тәмне. Мен әле янда бер ханым, хәзер юк инде, мишәр хатны безнең йортта торгач, миңа ышанып инде сөйләшеп торам, ул миңа менә шуны тәкъдим итә, монсы хатта тәкъдим итә, миңа әйтә. Зрә тәмне. Мин уйлап торам, әле үзе яңа гына теге яман шир онкология бар бит, Алла сакласын. Шул мәсәлән ни? Шунда кайткан операция хатта ясаганнар. Хаман шуларны шап, монсы ошаган була, бәлки алып ашыйдыр ул. Мин шуны аңладым инде, алып ашый ул. Ул шуңа имеш зрә тәмне ди. Җәмәгать әйтәсем килә, тәмнеле син аны 5 минут сизәсең. Әмма ул әле кайчан организм син аны эшкәртеп теге бауырлар, әллә нәрсәләр, бөерме, юк, бауыр, тагы нәрсә, төрле ниләр бар бит инде. Безнең органнар, алар һәммәсе эшли башлыйлар хатта. Чөнки бу кирәген ала да бераз, калганнарыннан кутылырга кирәк. Ул агуланып бетә, организм, каның агуланып бетә, хатта шул төрле тәмле ризыклар белән, ни белән, ул хатта әле аны тормышын укыгансыздыр анда. Ул теге буженина дип, теге агастафирла, доңгыз ите йомшак кына ясаганнар да, шуны нитеп, тагы каяндыр шәрапны эчә дә, шул буженина, ох, паем буженина дип. Инде ул патша булгач, анарга бит нәрсә рөхсәт, аның ахырында шул теге почки ташлар килеп чыккан анда. Менә шул итне дә хатта, әле апамның малае сораган, итне нигә ди, менә атнасына бер генә кушалар. Мен аны белмәм, ничек хәтеремдә тотмаган идем. Аны менә мочекаменные болезнь дип атыйлар, хатта шул ташлар итә, шул иттән итә икән. Аны атнасына бер ашасаң ярый. Кеше менә ит көн сайын менә ит кирәк, анарга ит кирәк. Инде кеше яратса, минемчә, менә кеше сагына, очраша, сөйләшеп туя алмыйлар, шатланып күңелләшеп утыралар. Көн сайын алар янында тора, хатта аны мин улай тракта торганда, редакция эшләгәндә берничә ел башта. Шунда кызлар, егетләр белән инде комендант түгел инде, вахтер акыра, хәзер тулай трактны ишеген ябам, тизрәк, айда. Битерик әңгәмәгезне. Ул егет кыз белән инде кочаклап җибәрәсе килми. Мин уйлап торам, бер 15-20 елдан шулай әйтерсең микән дип. Хәзер инде менә кызыксынып йөри, шуларны тавып сораса, алар инде икенче фикердә торалардыр инде. Шул кебек ул җәмәгать ризыкта. Әгәр дә сез аны көн сайын ашасагыз, иң яраткан нәрсә дә менә туйдыра. Күптән инде ашамасаң бер ризыкны, үзеңне тыеп торсаң, ничек рәхәтләнеп шуны ашыйсың. Инде икенче тапкыр алай түгел, өченчесе алай түгел. Минемчә ул хатта ашаган нәрсә беренче тапкыр күптән ашамагач алтын кебек, икенчесе көмеш кебек, шуасын бакыр кебек. Шуңа күрә артыгын кешегә ашамаска кирәк. Тик аны кирәк булса, кыш көнне суыкта, я кыш көнне кайф булмаганда, шул вакытта бәлки ул урынлыдыр. Бүтән вакытта юк, минемчә. Бигрәк тә хәзер кибеттә беләсез бит инде сыйфатын инде аның. Менә шуны белән тамамлыйсым килә. Эшегә бәлки ошамагандыр. Шуңа күрә мин артык кайсы вакытта ярты сәгать сөйләр идем.
ойлайсың, кішіге ошамаса, ник мен аларны азаплыйм шул кешеләрне дим дә куям. Шуңа күрә тамамлыйсым килә, шуның белән исән сау торыгыз, игътибарыгыз өчен рәхмәт.